Саумысыз, татар кирешин яратушы, шын көңілі белән сүйүші тамашачыларыбыз. Батырлар тапшыруы бүген Татарстан яшьләре гәҗите призына үткәрелгән көрәш турнирында. Һәм әлеге турнирны без сезгә җинтекләп күрсәтеп аңлатырга тырышырбыз. Әлеге турнирның төп үзенчәлеге улда булса катнашучыларның саны 220-дән арткан. Бүген безнең көрәшчеләребез келәмдә көч сынашачак. Һәм инде яшьләрнең бүгенге көндә көрәш, ничек көрәшүен без сезнең белән күзәтербез. Карап торышка гади генә малайлар. Алар республикабызның төрле төбәкләрендә, төрле гаиләләрдә, төрле шартларда үсәләр. Ләкин аларны милли көрәшкә мәхәббәт берләштерә. Әйе, гади егетләр, күбесе авыл малайлары. Тик шулар арасыннан мәйдан тоткан батырлар үсеп чыга да бит. Монда көрәшәбезнең 17-18 яшьлек егетләр. Булар нигездә мәктәпләрдә укыйлар, югары уку йортларының беренче техникум, колледжларының беренче, икенче курсларында укыйлар. Әйтергә кирәк, буларның күбесе инде авыл сабантуйларында, шулай ук район сабантуйларында, шәһәр сабантуйларында, үз үлчәү категорияларында шактый гына алдын урыннарны алган егетләр. Шулай ук монда яшьләр арасында Рәсәй, шул ук вакытта дөнья чемпионнары да катнаша. Безнең ярышның төп нее яшьләргә авыл җирендә мә, шәһәрдә мә төп максаты беренчедән физик тәрбия бирү, физик хезмәткә тарту. Икенчедән инде аларны аралаштыру. Рәсми ачылыш барышында спорт дәрәҗәләре тапшыру традициясе бар. Аларны алу да көрәшчеләр өчен үтелгән юл, спортка багышланган елларның күрсәткече. Ул юл җиңелләрдән түгел әлбәттә. Үргә менү кайчан җиңел булганы бар. Анда менә шушы бүген көрәш башланып китте. Төп әйберләрнең берсе бик матур көрәш алымнары күрсәтәләр. Буларны дөнья беренчелегендәме, или менә авыл сабантуенда күрсәтәсеңме? Халыкта шундый сүз бар, ич аның көрәшүеннән теге халыкның күңеленә хуш килә. Менә шундый матур көрәш алымнары бүген Üç kilemde bana bir motor kreş alanları kursatıp kreşken kreşlerimiz şaptı. Bu sıkıca motor kurmuşlarının birisi. Bu nerse beraberine işlene, faydan gelip çıkan motor kreş? Bunda trenerlerinin hizmeti, ondan sonra trenerlerinin hizmeti bir zorayı ver. Ondan sonra ikincisi kreşçi kişiye bana dürüst itip üretirge gerek, dürüst itip kursatabilirge gerek. Bu kub yıllarlık işte, işinin neticesi de bekliyor. Şu trenerlerinin şu derecede alanını zikruyor. Hazır bunda kilgemizden barınık kreşlerimizde kimdir kulasında, avuldamalar kim için, şehirdamalar kimdir kulasında alar şöğlenirler. Bunda 220 kişi bir alışı, şu 220'nin birisi de tek treneri bulmağın kreşi yok. Kreş ol buğunlar şılbırı da. Яш егетләрнең көрәшен карарга, бәлки киңәшләрен бирергә дип, атаклы көрәшчеләр, спорт ветераннары барлык эшләрен калдырып, даими рәвештә ярышларга йөри. Син көрәштән китсәң дә, көрәш синнән китми дигән гыйбарә бу очракка туры килә. Мондый үрнәк алыр кешеләрдән хәйер фатиха сүзе ишетү дә яш спортчылар өчен бик мөһим. Әле гәле ул физик яктан кеше Күрәшмәсә дә генә аңа физик яктан күп эләгәдер. Утынын ташыган, су кырт ташыган, кар кирәгән тегесе бусы хәзер бит мәктәпкә дә генә автобус белән генә йөриләр. Элек ул 5-6 километр мәктәпкә йөрү инде ул нормаль күренеш иде. Физик яктан селкенәләр иде. Хәзер алар юк. Шуңа күрә әгәр дә менә бер спорт белән шөгыльләнмәсәләр, яшьләрнең киләчәге булмаска мөмкин. Нигә дигәндә бер 40-50 яшьтә сизелми торгандыр. Но әгәр дә мондый тормыш барсалар, физик якта сылкынмый торган ул инде 30-40 яшьтә инфарктлар буласа билгеле. Бүген көндә мин уйлыйм инде бөтен мөмкинлекләр туган. Матур итеп көрәшәләр, менә монда карап торам. 220 яшь көрәшче килгән, 220. Бөтенесе дә профессиональ урында матур итеп көрәшәләр. Алар бөтенесе дә батырлар. Бөтенесе дә инде менә бил булмаса 2-нче елга алар уже Сабантуйга майданга чыгачаклар, үзләрен күрсәтәчәкләр. Безнең халыкның нинди матур халык икәнен күрсәтәчәкләр шуңа күрә. Безнең киләчәк менә мин күңелем анализ ясап карыйм инде. Элеккеге чактагы шикелле менә хәзер теге волейболлар, футболлар, хоккейлар, шундай әйберләр булмаган булса, татарча көрәше бөтенләй икенче югарылыкта булган булыр иде.
Неге дегенде хәзер күп генә безнең талантлы шуннан Аллаһ Таалыдан бирелгән сәләтле кешеләребез, балаларыбыз күбесе уйнау спортына китәләр, анда күңеллерәк, битәндә кызыграк, анда кул чабалар, анда акчалар да икенчерәк, анда җиңелрәк тә уен бит инде ул. Ә монда көрәшергә кирәк, монда бит син чыктың көрәшергә, бергә бер каласың, анда син инде көрәшмичә булдыра алмыйсың. Шуңа күрә бу бик авыр спорт төре. Әлеге бәйге Татарстан яшьләре призына үткәрелә һәм бу һәр елның зур вакыйгасы. Көрәш ярышлары календарында да дәрәҗәсе бар. Ләкин графикка керсә дә, җаваплылык бүленеп бирелсә дә, ул ярышлар булсын дип янып йөргән кешеләр бар безнең милләттә. Атлас әфәнде татар матбугаты, спорт журналистикасы өчен зур өлеш керткән кеше. Аны ачылышта да, кунакларны каршы алуда да, хәтта хөкемдар ролендә дә күреп була. Менә бу турнир безнең инде 52-нче тапкыр уздырыла быел. 52 ел 73-нче елдан бирле, менә 52-нче тапкыр. Бу турнир нәрсә дип әйтергә кирәк? Бу инде яшьләр арасында, менә 16-18 яшьлек яшьләр арасында иң зур турнир, иң тиге престижный дип әйтергә турышы, бик мәртәбәле турнир. Ул инде менә мин үзем аның бер 40-тан артыгында катнаштым инде. Менә бу турнир без генә үзебез генә үткәрә алмас идек аны. Чөнки Татарстанның спорт министрлыгы белән бергә үткәрәбез бит инде. Менә ничә ел. Аннан соң менә Татарча көрәш федерациясе безнең ничә ел бергә инде. Аннан соң спонсорлар, менә быелгы спонсорны әйтеп китәсе килә минем. Ул үзе дә көрәшче, Теләче якларында беренче тапкыр батыр калган егет Габдрахманов Расих Ахмәт улы. Безгә футболкалар эшләүдә булышты, календарьлар эшләүдә булышты. Спорт өлкәсендә ярдәм кулы сузып торучылар бар. Һәм бүгенге көндә көрәшнең яшәве генә түгел, әле үсеш кичерүендә иганәчеләрнең өлеше зур. Әмма балалар белән эш итүче, малайларны әлеге спорт төренә кызыктыра алган тренерларның эшчәнлеге ул садака гына түгел, ә тормыш максаты, яшәү рәвеше. Көрәшчеләрнең саны арта бару, матур көрәш күрсәтүләре бу аларның фидакар хезмәтләренең күрсәткече. Менә мондый теге очракта теге балаларның телефон, интернет булган вакытларда балалар белән нишегерәк, ниндирәк подход табырга аларга? Подход дип нәрсә дип әйтәм инде, аларны көрәшкә матур итеп чакырсаң, аңлаганы килә инде, кызыктыра нәрсә белән дә тегендә апарам, монда апарам, хоккейга апарып кайтам менә дип инде шундый кызыксындыгы чаралары белән. Шәсән җайлап-җайлап киләләр инде алар. Ну, тренировка ватын инде алар. Килсә, алар кычкырып булмый, тырышып булмый инде. Салар балалар кирәк инде балалар. Күп бала каламы менә көрәш өчен менә мәктәптә бит инде гадәттә юношаларда көрәшәләр дә, яшь үсмерләр дә, аннары инде университет, ни фәлән дигән күбесе адашып китәләр дип әйтик. Менә бу процент ягыннан күп каламы балалар көрәш юлында. Безнең хәзер зур составта почти бөтен студентлар көрәшә. Укырга китәләр, Казанга килгәчтә тренировкаларын дәвам итәләр, тренерларда. Зур составында почти 7-8 җирдәге студентлар көрәшә. Казанга китсәләр дә көрәшен ташламыйлар. Районнарда эшләгән тренерларның кайгылары уртак һәм күптәнге. Без балаларны бишектән алып, чын спортчылар итеп үстерәбез дә, аннан алар башка командалар өчен чыгыш ясый башлыйлар диләр. Балтач районында бу сорау хәл ителгән инде. Алар спортчыларга стипендия түләп торалар, ләкин әлеге спортчы район данын якларга тиеш. Балтач районының Чипьяуынан. Чипьяуынан. Ие. Тренировка шул авылда башлагансыңдыр инде үз елыңны. Беренче класстан шунда йөри башладым. Ренат Хәйретдиновка. Балташ нелер крашлары бит инде бик нелер знаменитылар. Ул яклар. Хәзер кайда тренировать итәсезме? Хәзер мен Казан, Казанда шөгыльләнәм 8-нче 83-нче лицейнен Җәүдәт абыйның. Җәүдәт абыйның. Бүген келәмдә керешкән егетләр иртәгә инде студентлар булачак. Әлбәттә, югары уку йортларына спортчыларны үзләренә җәлеп итү мөһим. Чөнки спорт белән шөгыльләнгән кеше укуда да, эштә дә алдынгылардан дип саный аграр университет вәкиле. Казан дәүләт аграр университеты, элек бит инде ул безнең Казан дәүләт авыл хуҗалыгы институты дип аталган ул бик зур кереш мәктәбе. Ул безнең Татарстанга, илебезгә
yaxşı bilgiçilər, abrolu yetəkçilərinə tərbiyə eləmədi. Ol indi bir küp otaqlı kürəşçilər də şu zallarda kürəşib, tırmışda kürəşdə tönətə ul, tırmışda da huzurunlarını tapqan kürəşçiləri bilən, studentlar bilən qanunlar hukuku yırtdı. Qazan Dövlət Agrar Universitetinin kürəşçiləri onlar bugünkündə də var, bugünkündə də var. Ləkin hələ dolu komanda deyib etirək ki, ləkin dolu komanda bilən çıxış yarışlarda qatnaşılıq əli ul dərəcədə tüqül. Niyə geçən? Balalar yoxmu, trenerlar yoxmu, zal yoxmu, nə səbəb? Onun səbəbləri qub olğandır, eymən, qub olğandır. Vaqtında bəlkəm ihtibar gitməgəndir, yetəkçilikdə onları dolayı indi ustazlardan, trenerlardan da tıraş, ona görə nə bu gündə biz bu işini alıb bararız, həm ələkiqi danın qaytarırıqa tırışa bizdən komandada. Kürəş məktəbin uzğan bilgiçilər, sportsmenlər, onlar bu kula da sınatmıyorlar. Onlar da buna deyən bilgiçilər çıxa. Onlar üçün tağın kürəşçi bir tapı чемпион бір қап бір батыр болып қалған кіші ол тұрмышта да батыр болырға жеңуші болырға тырысамын әм қызметтегі оңшылары да міне шуңа қарап оның түге алған тәрбиесіне қарап ол алға бара бізге міне сондай ауыл қожалығында сондай кішілер керек өз өзіне ұшанған өз ішін білген әм өз ішін ішлерге тілеген батыр ішшілер батыр күрешшілер батырлар енді әм ауыл қожалығында сондай болдықты егітлер керек. Шын күреш эмоциялары бу ярышка да чит түгел. Гомумән, бу спорт төре үзе бер зур тамаша бит. Милли күреш булгач, халкыбызның традицияләренә хөрмәт рәсми чараларны да уратып узмый. Менә мәсәлән шундыйларның берсе. Бүгенге ярышлар җомга көнне үтә. Һәм сәгать 12 тулуга безнең келәмнәр бушап та калды. Җомгага менә шундый кичкенә генә тенефис ясап алу инде кайбер турнирларда ул традицияга юлага да әверелде. Келәмдә матур алымнар күрү, чиста крэш күзәтү. Әлеге спорт түрен гомумән аңламаган кешене дә мавыктырып китә. Ә инде бераз төшенә башласаң, икеләтә кызык. Түбенә үк төшсәң, димәк син яки тренер, яки спортчы инде. Мин инде беренче тапкыр катнашмыйм. Улай ике тапкыр Россия чемпионы, ике тапкыр Татарстан чемпионы, безнең кандидат мастер спорта. Являюсь Крашка тренера были на Вилю Нильфат. Забывай, что был в минусе Шамарова на свой район. Вообще, бер и кил на Бла Юрдин, на не жилапта, там, Ерсте Кильме, на жилапта, хоть кинул Ахлар Бариде. А на Ре, перс Чинси, Сизинчи Гасар, да, уже тут он тренировка нормально Ерга и шел. А на Ре, тут Зинчи Гаста, ваш тебе принесет карту Тарстан, принесет Вардам, надо еще холдом. А на Ре, екінші елға уже мен бірде қалдым, Россия тоже бірде қалдым. И шымнан соң, мұна бұйылына, ұлчайтын түгі елына, тоған екінші тапқа Россия чемпион болды. Нешік нәрседе, бұл ұмышлардың сәрі нәрседе деп өлесің? Тренировка. Тренировка уақытында, ұйқа уақытында, кеш шағасылай келе еклермен, шықмейсің енді, уақытында ұйатып ұйықтайсың, бес соңы дұрыс қолып өтіресің, шол. Ленар, нешік ұмышлар мұнда әлі шығып кірдің бе? Шығып кірдім, нормально күрештім. Чиста? Юк. Балалар? Балалар белән. Икенчесен әзерләдем. Бу синең өчен, син үзең кайларда укыйсыңмы? Ша, Петтендә укыйм. Пет колледжда. Варша тренировался итәм. Ярак, киләчәктә күбрәк спорт юлын сайларга уйлыйсыңмы әле? Ничек спорт юлында калырга инде? Крашта калырга дип исәбеңне. Нәтиҗәләргә килгәндә, беренчелек Әлмәт командасында. Мамадышлар 2нче урында, ә Азнахай 3-нчедә. Татарстан яшьләргә җитте призына үткәрелгән турнир менә шулайрак үтеп тә китте. Ә батырлар тапшыруы хаманда сезне тамашачыларны көрәш дөньясы белән таныштыруын дәвам итә.